Ерішкен уңышлары булса да, ел йомбаклары белән тулысынча канәгать түгелләр. Шүпрәле районы авыл хезмәтчәннәре бу атнада алдынгылар сотында узып баручы елга башлангыч нәтиҗәләр ясарга җыена. Корылык сәбәпле ашлык һәм мал азыгы үстерүгә тотылган чыгымнар үзен акламады. Шулай да игенчеләр табигать көйсезлекләрен җиңеп чыкты. Шынлы хуҗалыгы, ашлык, шикәр чигендере, сөт җитештерүдәге уңышлары белән еракларда шөһрәт казанган. Шәшүгә киткән чыгымнар буенча быел чираттагы рекордка йөз тотканнар, әмма гаять кыры һава шартлары уңышка тискәре йогынты ясаган. Елны үтерәбез. Без киткән результаттар булмый. Зерновойлардан без алдык всего 30 центнер гына урожай, хотя зерновойлар астына киткән 170 килограмм удобрение дәвә киткән Bizde avul zor, kolxozda tерлек көп, 2900 sekreterlik, хуҗалыкларда шәхси хуҗалык эшләр, азык культуралар көп кирәк. Быелгы шартларда һәр гектардан 30 центнер ашык җыю да рекорд. Бу республика буенча уртача уңыштан 2 тапкырга диярлек артык. Төп юнәлеш сөт җитештерү. 2900 баш мөгезләре терлекнең 900 савым сыеры. Мондый катлаулы елда да уңышларны бары технологияләрне үтәү белән генә түгел, тәҗрибәле белгечләр хезмәтенә дә бәйлиләр. Нурзидә Сөләйманова машина белән сыер саву операторлары арасында лидерларның берсе. Әле бөтен күрсәткечләрем яхшы, исән сау, яхшы. 55 баш, әлегесе вакытта яхшы савым. Азыкларга килгәндә азыкларыбыз яхшы, бөтен әйбер җитеш. Вакытында бөтен нәрсә Бүген 26 килограмм сөт савабыз. Бер сыерга 9820 килограмм сөткә чыгабыз. 9820 килограмм сөткә. Хәзер планлаштырган 10 мең литрга дигәндә 404 миллион үткән елга өреш калган булсак, бу ел бу өрешкебез 440 миллион, 9%-ка. Да мин әйтәгән тугы. Хезмәт хакы 43 мең уртача бер кешегә туры килә. Бу үткән елга караганда 15% артыграк. Механизаторлар, сыер савучылары, ветеринарлар, агрономлар, зоотехниклар район алдынгылар сотына әзерләнә. Алдынгыларга рәхмәт сүзләрен әйтәчәкләр, лаеклы бүләкләр бирәләр. Кеше шынлы авылында барысы да яңа елны каршыларга әзер. Традиция буенча авыл урамнарын гирляндалар куелган төсле чыршылар, карбыздан ясалган әкият геройлары сыннары бизи. Әлеге кышкы матурлык авыл халкының да килгән кунакларында кәефләрен күтәрә. Фанис Мөхәммәтов, Дмитрий Второв, Владимир Юрков, Татарстан яңалыклары, Шүпрәле районы.